Шүпрәле төбәгендә Фәхретдиновлар гаиләсен нәселләре белән гармунчылар дип йөртәләр. 55 ел элек балалар музыка мәктәбенә нигез салган Рифкат Фәхретдинов исеме район халкына аеруча якын. Оста баянчының исемен мәңгеләштерү максатыннан якташлары нинди бүләк ясаганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Бик бәрәкәтле, бәхетле гомер кичергән Рифкат Фәхретдинов. Балалар сәнгать мәктәбенә аның исемен бирү тантанасында укучылары да бар. Әлбәттә, ул бик дәрәҗәле, республика күләм танылган музыкант та була алыр иде. Әмма ул туган ягында хезмәт итүне, Шүпрәле балаларын музыкаль белемле итү юлын сайлады дип искәртте район башлыгы Марат Гафаров сәламләү чыгышында. Әйе, гаҗәеп дәрәҗәдә тыйнак, дәрәҗәле исем өчен түгел, ә балалар дәрәҗәле шәхесләр булып үссен дип укыткан Рифкат Фәхретдинов. Устаз исемен мәңгеләштерү мәрәсимендә аның нәсел дәвамчылары, хезмәттәшләре дә истәлекләре белән уртаклашты. Ә аннары район җитәкчелеге кунакларны инде хәзер Рифкат Фәхретдинов исемен йөрткән сәнгать мәктәбе эшчәнлеге белән таныштырды. Музыка мәктәбенең беренче чыгарылышын 3 көнә укучы тәмамлаган. Зур кызыксыну белән Рифкат аганың дәвамчылары аңа багышланган күргәзмә белән таныша. Мин беренчедән бик зур рәхмәтлемен район җитәкчеләренә. Менә шунда килгән барлык кунакларга дип әйтик инде. Бик әйбәт очрашу булды. Фәхретдиновлар нәселендә бик күпләр музыка мәктәбе укытучысы. Без әти белән 5 ел шушы Шүпрәле музыка мәктәбендә бергәләшеп эшләдек. Мин фортепиано классы буенча укытучы булдым. Ул вакытта без аның белән 2 көн эшләдек. Мәктәп әле 2нче бинада иде. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дибез. Безнең укытучы Ольга Владимировна. Без монда биебез. Биредә белем алучы балаларның алтын куллы икәне әнә шушы күргәзмәдә, ә музыкаль талантлары сәхнәдә чагылды. Шүпрәле районында күптән күңелдә йөрткән Рифкат Фәхретдиновның исемен мәңгеләштерү чынга ашты. Форсаты да күркәм. Сәнгать мәктәбенең 55 еллык юбилее. Юбилей уңаеннан остазларны Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән Әнзия Закирова кутладым. Әнә шушындый балалар сәхнәне гөрләтсен дип тырышкан Рифкат Фәхретдинов. Хәзер аның укучылары үзләре дә остаз булган. Араларында Шүпрәле районының мәдәни һәм социаль оешма җитәкчеләре дә бар. Гитарада уйнап җырлаган Шүпрәле районының башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Айрат Җәләлов та Рифкат Фәхретдинов укучысы. Илгәрләр ни чәчсәң, шуны урырсың дигәннәр бит. Рифкат аганың да икән ырлыклары уңдырышлы туфракка төшкән. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, махсус Шүпрәле районыннан.